Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Республика парламенты җитәкчесеннән дәрес Татарстан Конституциясенең 25 еллыгы уңаеннан актив шәһәрдәшләр өчен лекция узды. Чулман проспектын төзекләндергәнгә 1 ел узды, әмма зарланулар туктамый. 50-нче комплекста яшәүчеләрнең сорауларына ниһаять колак салдылар. Сәламәтлекләре шикле, әмма мөмкинлекләре зур. Чаллы IT паркында инвалидлар өчен компьютер курслары эшли. Шәһәрдәшләр Республика Конституциясенең 25 еллыгына багышланган лекция тыңлады. Ширек гасыр элек кабул ителгән документ турында Татарстанның Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сөйләде. Наберитесь терпения, сильно не критикуйте. Если будут вопросы, постараюсь на них ответить. Лектор Фәрит Мөхәммәтшин парламент җитәкчесе Татарстанның төп документын чыгаруда үзе дә катнашкан. 25 еллык тарихы булган Конституция турында сөйләр өчен махсус төркемнәр оешкан. 41-нче мәктәпнең актлар залына актив шәһәрдәшләр җыелган. Чтобы этот основной закон, его значимость, важность рассказать людям, рассказать про статьи, рассказать про разделы, рассказать, значит, как они действуют и живут. И вот поэтому мы образовали лекторскую группу во главе со мной. Сәгать ярым эчендә Конституциянең барлык маддәсе хакында сөйләп бетереп булмый. Әмма лекцияда катнашучылар документның төп максатын аңлады. Текстта кеше һәм аның хокуклары иреге иң зур кыйммәтләрнең берсе. Аның хокукларын яклау Татарстан Республикасының бурычы диелгән. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чулман проспектын төзекләндерүгә 1 ел үтте, әмма шәһәрдәшләр һаман да проектка үзгәрешләр кертүне сорый. Боровецкий Ширкәү янындагы борылышны Яшьлек һәм Чулман проспектлар киселешенә кадәр күчергәннәр, моннан икенче проблема килеп чыккан. Җәмәгать транспорты саны да кимегән. Чөнки хәзер Боровецкий тукталышындагы пассажирларны алыр өчен артык чакрымнар узарга кирәк. Боровецкий тукталышында пассажирлар саны кимегән, күбесе алдагы тукталышларда төшеп кала. Бу тукталышка кадәр бары тик 10-нчы автобуслар гына йөри, элек 21-нче газельләрдә хәрәкәт иткән. 43 маршрут Татарстан буенча гына төшә. Шулманга төшеп китә. Алар Яшьлеккә дә кермиләр. Шулманнан да үтмиләр. Электротранспорт якын арада 21-нче автобусларның маршрутына үзгәрешләр кертергә вәгъдә иткән. Ә менә якын тирәдәге комплекста яшәүчеләрнең икенче проблемасының чишелешен озаграк көтәргә туры киләчәк. 50-нче комплекска керергә безгә водительләргә разворот калмады безгә. Бурылыш юк. Шундый нем бар. Мира үтенешем бар. Разворотны кире кайтарсыннар, элекке разворотларны. Тегендә 50-нче комплекска керергә уңайлы булсынга. Без генә түгел, 50-нче генә комплекс түгел, ул юл белән кулланучылар. 50-51-нче комплекслар һәммәсе дә шуннан бурылып китәргә уңайлы иде. Можно попасть с Чулмана, можно попасть с Татарстана, можно попасть с Шамиля Усманова, можно попасть с Яшлек. Но разворот, который вы просите ставить, там невозможно, потому что с сотрудниками ГИБДД, вот свидетели, они здесь сидят, мы с ними выезжали несколько раз, с транспортниками, нет такой технической возможности. Шәһәр хуҗалыгы идарәсе һәм ЮХИД инспекторлары киңәшләшеп, Яшьлек проспектыннан җирле керү юлы оештыру мөмкинлеген караган. Моны 2нче елга гамәлгә ашырырга тиешләр. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген 10 ноябрьдә җәяүлеләргә юл бирмәгә машина йөртүчеләргә карата җәзаны катгыйландыра торган административ кодекс маддәсе гамәлгә керә. Элек булган 1000 сум урынына санкция хәзер 1000 2000 сумга кадәр артты. Машина йөртүче өстенлеккә ия җәяүлене яки велосипедчыны үткәрмәсәм штрафка тартылачак. Узган атнада Россиядә боҗралы урам киселешләрен үтүне үзгәрткән кагыйдә үз көченә керде. Хәзер боҗра буенча хәрәкәт итүче автомобильләр өстенлеккә ия. 46-нчы комплекста яшәүче гаиләне уттан мәхрүм иткәннәре. Шәһәрдәшебез коммуналь хезмәтләр өчен бурыч юк ди. Әмма идарә итүче оешмада гаиләнең 32 мең сумлык бурычы бар диләр. Суыткычта, телевизорда эшләми. Анна Шерстюкның 7 яшьлек оныгы дәресләрен әзерли алмый. Ярты ел дәвамында квитанциядә 30 мең сумнан артык бурыч бар дигән графа торган. Әмма Анна Шерстюк бурычлар юк дип белеп, моңа игътибар бирмәгән. Бурычлар 2 ел элек булган суд аша реструктуризация ясагач, былтыр ул сумманы түләп бетергәннәр инде. Мы выплатили с января 2016 года по декабрь 2016 года. Долга у нас перед управляющей компанией нет. И оплачивали мы это отдельно, значит, этот долг 724 рубля 59 копеек. И то, что нам начисляли по квитанции,
Я тоже платила по отдельности. Никаких ни вычетов, ничего я не делала. İdare etüşü uyuşmada ailenin buruşu бар дип bildirdiler. 20 künlük bu haqda haber etip poçta şahmat jibergenler. По данной квартире долг на 1 ноября этого года где-то 34 тысячи. Отключение у нас производится на основании постановления правительства Российской Федерации номер 354, что если долг имеется больше 2 месяцев, то мы можем уже отключить электроэнергию. В 20 дней до отключения мы направляем уведомления или под роспись, или почтой, или СМС. İdare etüşü uyuşmada buruşlular yeterlik elektr energisinden ayırı hakkında aldan kiseteler. Kommunalçılar bilen kilişip de bula. En mühim elimtege kirerge. Misal için restrukturizatsiyası bula. Şırsıklar şırağında ise buruş turunda məglumat alı için idare etüşü uyuşmaga müracaat iterge kirek. Anna şırsık problemini hal iter için mırının kabul etübülmesine müracaat etken. Güzel Şıhapova, Eldar Şaydullin, Yangalıklar. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы вакыйга белән бүлешәсегез килсә, Шолы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итегез. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшлим. Шалтыраткач автоответчикка үзегезнең телефон номерын калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләр сезнең белән элемтәгә кирип ярдәм итәр. Азатлык мәйданын реконструкцияләүнең беренче чираты төгәлләнеп килә. Төзелеш эшләре быел җәй башланган иде. Мэрия алды моны шәһәрләрне төзекләндерүне 5 адым дигән проект кысаларында ясала. Яңартылган Азатлык мәйданын кайчан күрә алырбыз? Бу хакта хәбәрчеләребез сөйләр. Азатлык мәйданында эш кайный. Хәзер җәяүләр зонасын ясыйлар. Проект буенча мәйдан 3 өлешкә бүленгән. Мэрия янында мәдәният почмагы була. Әкибет янында төрле масса күләм чаралар узачак. Калган җирләрдә яшеллек утыртыла. Кафе, балалар мәйданчыклары урнаша. Концерт зал янында автобус тукталышы да ясалачак. Мэрия бинасының эчке ишек алды халык өчен ачык була. Азатлыкта акыллы фонтан, зур тәгәрмәч формасындагы утыргычлар да куелырга тиеш. Велопарковка да күздә тотыла. Әмма проектка халык тәкъдиме белән үзгәрешләр дә кертелергә мөмкин. Перед тем, как принять окончательное решение, мы обязательно проведем общественное обсуждение. Поэтому сегодня сказать, мэр решил, согласовал с помощником президента Республики Татарстан, и так будет, мы уже не можем. Мы живем и действуем сегодня в другом формате. Поэтому мы будем только предлагать проекты. Они не будут окончательными. Решение, еще раз говорю, будет принято после общественного обсуждения. Азатлык мәйданы тулысы белән киләсе елга эшләнеп бетәчәк. Әмма чыршы быел да монда куела. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Шоулда сәламәтлекләре шикле кешеләр өчен компьютер курслары эшли башлады. IT-паркта 16 кеше шөгыльләнә. Алар нәрсәгә өйрәнә, мондый проект тагын булырмы? Сүз хәбәрчебезгә. Компьютерга өйрәнергә йөзләп кеше язылган. Бу Чаллылар гына түгел, башка шәһәр вәкилләре дә. Оештыручылар курсларга компьютер базасын белүче, хезмәт яшендәге кешеләрне сайлап алганнар. Шәкертләр арасында танылган Чаллы блогеры Лилия Лотфрахманова да бар. Интернетта күп вакыт үткәрәм, күп утырам, шуңа күрә бу миңа бик кызык. Һәм интернет буенча инде, может быть, эш табырга булыр дип уйлыйм. Укучыларны IT-паркка машина йөртә, дәресләр 3 ай дәвам итәчәк. Аннан соң шәкертләрне эшкә урнаштырырга тиешләр. Компьютер курслары яз көндә оештырылачак. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезгә күңеллеләр теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Он 13-14 ноябрь Тинчурин театры үзенең иң яхшы спектакльләре белән яр Чаллыда. Билетлар энергетик мәдәният сарае кассасында 6+. Невероятно, но факт. Зрачок расширяется на 50%, когда мы видим что-то приятное. Это что, например? Получи подарок к любой покупке. Холодильник Bosch за 1161 рубль в месяц и подарок на выбор. Корпорация «Центр». Все как для своих. Действительно приятно. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж.
Только 12 ноября с 9 до 16 часов в ДК «КамАЗ». День ипотеки. Уникальный проект «Растущий дом». Как снизить платеж по кредиту. Как студенту жить в собственной квартире. Финский взгляд на соединение старой и новой части города. Квартиры, дома, офисы и стоянки от челнинских и казанских застройщиков.